Хәерле көн, хөрмәтле хезмәттәшләр, чакырылган кунаклар. Тәкъдим бар эшне башлап җибәрергә. Безнең инде үзебезнең программа нигезендә күптән игълан ителгән иде. 1 декабрьдә сәгать 1дә киңәйтелгән Милли шура утырышы уздырырга. Шуңа күрә мин башлап җибәрәм, шуңа күрә рөхсәт итегез. Икенчедән инде безнең сөйләшү нигезендә бу Милли Шура утырышы 60 минут үтәчәк. Безнең инде көн тәртибе игълан ителгән иде. Шуңа күрә барыбызны да күрүгә бик шатмын. Мәркәзебез Казаннан кемнәр безнең онлайнда, барыгызны да сәламлибез һәм инде һәрберебезгә саулык-сәламәтлек, иминлек теләп эшне башлап җибәрәбез. Җәмәгать, менә инде безнең Милли Шура утырышында дигәндә 75 әгъзабыз бар. Бүгенге көндә дөнья вазгыяте нигезендә, ковидлар нигезендә без инде чит өлкәләрдән, чит илләрдән үзебезнең шәхесләребезне монда чакырмадык. Алар барысы да монда онлайнда. Казанда, Казан янында булган әгъзаларыбыз инде монда. Шуңа күрә әйтәсе килә, 75 кешенең 19-ы монда безнең Бөтендөнья татар конгрессының бинасында, калганнарында онлайн. Һәм шул ук вакытта без инде үзебезнең җитәкчеләребезгә булган өлкәләрдә һәм чит илләрдә онлайндрга кушырга рөхсәт бирдек һәм әйтәбез инде бүгенге көндә безнең утырышта 135 кеше катнаша. Шул ук вакытта әйтәсем килә, менә безнең Утырыш нигезендә көн тәртибе дигәндә инде ике сорауны күтәрәсебез килә. Беренчедән, хактан да беренче декабрь кышның беренче көне булса да, 30 көннән Яңа ел килеп җитә. Шуңа күрә без инде быелгы булган планга эшләгән, керткән эшләрнең күбесен тормышка ашырдык бергәләп. Ковид нигезендә кайбер чараларны баш тартып, аны үткәрмәскә булдык яки урыннарын күчердек. Калганнарын инде бергәләп тормышка ашырдык. Шул ук вакытта әйтәсе килә, теге соңгы бу 30 көндә безнең инде әле эшлисе эшләрне дәүләт программасы кыларында булган, финанс ягыннан да карап, барысын да инде эшләп бетереп отчет әзерләргә кирәк. Һәм инде иң мөхиме, безнең менә 22 нче елны эшләп җибәрер өчен, без инде үзебезнең планны монда карап, расларга тиешбез. Ул ел саен шулай була. Һәм инде планнар, безнең Бөтендөнья татар конгрессының планнары иң беренче без үзәк орган буларак үзебез тәкъдим итәбез һәм булган өлкәләрдән һәм чит илләрдән үзебезнең оешмалардагы җитәкчеләрдән аларның планнарын алып, Инде үзебезнең уртак план төзибез. Һәм ул төзелде. Без һәрбер җитәкчегә аны җибәрдек. Менә мондагы бездәге әгъзаларда да бар ул. Шуңа күрә инде иң мөхиме, без әйтәбез, менә шушы план нигезендә эшләү. Бер караганда инде менә бу соңгы ике ел эчендә ковид ул үзенең зур үзгәрешләрен тормышка кертте. Беренче елны без күп әйберләрне үткәрә алмадык. Сабантуйлар дибезме, очрашулар дибезме, күпләп чаралар дибезме, быел инде ул бәләкәй генә безгә андый мөмкинлекләр бирде. Шуңа күрә онлайн да, офлайн да, менә безнең Нижевартскида булган Сабантуй ул гибрид формада дип әйтәбез инде, залда да, онлайнда да һәм очрашуларда үтте. Шуңа күрә без инде бүгенге көндәге вазгыятькә карап, үзебез кайбер әйберләрне яңадан уйлап табып, аны тормышка кертеп үткәрә башладык. Чөнки Инде үткәрмәскә була, ләкин аңа карап без инде теге горур дип әйтә алмыйбыз, горурлык дип. Шуңа күрә үткәрүнең мәгънәсе зуррак, үткәрмәүгә каранга кара. Шуңа күрә инде менә төрле формалар белән эшлибез, сез аларны барысы да беләсез. Шуңа күрә, җәмәгать, мин хәзер эшне башлап җибәрергә тәкъдим иттем. Һәм инде беренче сорау нигезендә 21 нче елның безнең инде эшләре турында үземнең беренче урынбасарыма, исполком җитәкчесенә Данис Фәничка тәкъдим итер идем. 15 минут эчендә безгә инде доклад, презентация ясавыгызны сорыйм. Рәхим итегез. Хәерле көн, хөрмәтле Милли Шура әгъзалары! Хәерле көн, Әлеге утырышта катнашучылар 2021 ел татар халкы өчен вакыйгаларга бик бай булды. Шул ук вакытта мин бу елны сынаулар елы да дип әйтер идем. Чөнки менә без сезнең белән бергә әлеге составта 2020 елның декабрь аенда Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура утырышында 2021 елны Бөтендөнья татар халкының бердәмлеге елы дип игълан иттек. һәм Татарлар гамәл стратегиясен гамәлгә ашыру кысаларында ул алып барылды һәм әлеге бердәмлек елны бүгенге көндә менә шушы лаеклы рәвештә уздырабыз дип килешерсез, чөнки быелның, әлбәттә, иң мөһим вакыйгасы ул илкүләм халык санын алу кампаниясен сезнең белән бергә бердәм булып уңышлы уздырдык. Безнең, әлбәттә, таяну көчебез ул сез, менә әлеге ВКС, Zoom аркылы катнашкан безнең татар оешмалары, аларның җитәкчеләре, әгъзалары һәм биредә катнашкан Милли шура әгъзалары, үзебезнең активыбыз һәм инде, әлбәттә, милли лидерларыбыз. Пандемия шартлары чараларны уздыру, әлбәттә, шактый катлауландырса да, әлеге кампания күп кенә төбәкләрдәге татарларыбызны да активлаштырды. Шул ук вакытта мин быел гына түгел, менә узган елларны да безнең үзебезнең милли лидерларыбызны, татар оешмасы җитәкчеләрен бакыйлыкка күчкән шәхесләребез дә бар. Алар, әлбәттә, менә Фәрит Гыйбатдинов, Ирек абый Сабиров, Валит Ильясовлар, Әләм Ильясовлар, Шәгиевләр, Фәндәс Сафиуллиннар, Надир Дәүләт, Бекзат Акташ һәм бу исемлекне әле дәвам да итеп була. Менә аларның китүләре, әлбәттә, татар дөньясын тетрәндерде, чөнки алар бөтенесе дә әлеге менә үзләренең рухлары белән, эшчәнлекләре белән шушы татар үзенең җирле оешмаларын гына түгел, ә гомумән бөтен татар дөньясына зур йогынты ясаган шәхесләребез. Рухлары шат булсын, аларның хәтеренә без ел дәвамында чараларны үзебезнең пландагы, планда булмаганнарны да уздырдык. Ел дәвамында әйткәндә инде, әлбәттә, сез барыгыз да сизеп тордыгыз, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының хезмәткәрләренең менә көндәлек, һәрдаим, өзлексез рәсми рәвештә, даими рәвештә эшчәнлеге тора. Бер Бөтендөнья татар конгрессына һәм җитәкчелеккә дә килгән бер хат та игътибарсыз калмады. Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты хезмәткәрләре һәм менә әлеге хат нигезендә безнең татар интеллигенциясе вәкилләре, Язучылар берлеге, Фәннәр академиясе, фәнни институтлар, татар интеллигенциясе ның катнашында без әлеге сез безгә мөрәҗәгать мөрәҗәгатьләр нигезендә төбәкләрдә һәм чит илләрдә узган чараларда һәрдаим катнаштык. Ул сәламләү генә түгел, ул аларның оештыру эшендә дә шулай ук менә аның дәлиле булып безнең ел дәвамында Бөтендөнья татар конгрессының да һәм дәүләт бүләкләренең тапшырылуы да моңарга дәлил булып тора. Әлбәттә, без халык санын алу кампаниясе дигән вакытта ул октябрьнең 15-ннән һәм ноябрьнең 15-нә хәтле генә алып барылган эшне эш түгел, ул ел дәвамында гомумән Бөтендөнья татар конгрессының ел дәвамында алып бара торган өзлексез рәвештә, даими рәвештә алып бара торган эшчәнлеге. Менә гыйнвар, февраль, март айларында быел безнең Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасарыбыз, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура рәисе Васил Габделгаев Шәйхразиев тарафыннан федераль округларының шәһәрләрендә, сез аны менә слайдта күрәсез, татар оешмалары җитәкчеләре һәм вәкилләре белән очраштылар. Бу аерым мин моңарга ассызыклар идем, чөнки менә шушы 7 федераль округтагы, ул Идел буенда, Урал федераль, Себер федераль округында, Көньяк федераль округында, Үзәк федераль округта, Төньяк Көнбатыш федераль округында, Ерак Көнчыгыш федераль округындагы менә әлеге Уфада, Чиләбедә, Омскида, Әстерханда, Ярославльда, Санкт-Петербургта, Якут шәһәрләрендә узган әлеге очрашулар, Оренбургта дагы күтәрелгән мәсьәләләр, алар ел дәвамында үзенең чишелешен таба һәм менә әлеге халык санын алуга бәйле дә аерым инде 20 елда да ассызыклар идем һәм 21 елда да шушы Васил Гәечнең федераль округларында татар оешмасы җитәкчеләре һәм бу шәһәрләрдә барлык округтагы җирле оешма җитәкчеләренең катнашулары максатлар билгеләнде, бурычлар анда әлбәттә куелды һәм төбәкләр җитәкчеләре каршында да татар җәмәгатьчелеген борчыган мәсьәләләрнең уңай хәл ителүен аерым ассызыклар идем. Шушындый форматта узучы очрашулар нәтиҗәсендә татар җәмәгатьчелеген еллар дәвамында борчыган мәсьәләләр җирле хакимият ярдәмендә хәл ителә. Мин менә эре проектлар буларак кына әйтер идем, Якутиядагы безнең әлеге очрашудан соң татар оешмасына офис бүлеп бирелде, Новосибирскида татар мәдәният үзәген ачу, Бурятиядә татар йорты ачылды, Дондагы Ростовта безнең татар мәдәният үзәгенә бина бирелде, Омск өлкәсенең Большеречье районында татар зиратына җир бүлеп бирелүе, Санкт-Петербург шәһәрендә татар мәдәният үзәгенең ачылулары һәм 14 декабрь президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов катнашында әлеге үзәк белән таныштыру президентыбызны. Әлбәттә, эшче төркемнәр дигән вакытта Бөтендөнья татар конгрессының Сәнгать әһелләре, танылган артистлар, җырчылар, галимнәр, язучылар, журналистлар, конгресс хезмәткәрләре менә монда биредә һәрбер дәүләт һәм иҗтимагый структуралар, ведомстволарның оешма җитәкчеләре биредә үзләре утыралар. Мин сезгә аерым менә әлеге эшчәнлекне бергә, бердәм булып алып бару өчен рәхмәтемне җиткерәм. Безнең әлеге эшче төркемнәр Россия Федерациясенең төбәкләрендә яшәүче татарлар белән төрле форматтагы, мин монда аерым ассызыклап тормыйм, әлбәттә, ул концерт программалары, татар җәмәгатьчелеге белән очрашулар, фәнни-гамәли конференцияләр, түгәрәк өстәле, истәлек такталары, бюстлар, һәйкәлләр ачу, Бөтендөнья татар конгрессына кубогына спорт ярышларын уздыру һәм эшче төркемнәр менә аерым Башкортстан, Пермь, Приморье крае, Төмән, Свердловск, Оренбург, Киров, Чиләбе, Түбән Новгород, Ульян, Әстерхан, Омск, Новосибирск, Курган, Самара, Ярославль, Волгоград, Сахалин өлкәләренә, Удмуртия, Марий Эл, Кырым республикаларына, Мәскәү, Санкт-Петербург шәһәрләренә, әлбәттә, барып кайтты. Барлыгы 57 маршрут буенча бу эшчәнлек оештырылды. Һәрдаим моңарга бәйле мәгълүмат Бөтендөнья татар конгрессының сайтында да, Татар-информда да, ТНВ, ТНВ Планетада да, аерым массакүләм мәгълүмат чараларында да яктыртылды. Әлбәттә, әлеге федераль округларда күтәрелгән мәсьәләләр Васил Гаячның җитәкләгән эшче төркемнәр тарафыннан татар халкының милли үзенчәлек дәүләт программаларына да чагылып тапты. Әлеге дәүләт программалары керткән үзгәрешләр безгә финанс мөмкинлекләр белән Конгрессның мөмкинлекләрен арттырды. Менә милли костюмнарга һәм иҗат коллективлары өчен музыка коралларына ихтыяҗ мониторингы үткәрелде. Бүгенге көндә милли костюмнар комплектларын тектерү һәм музыкаль инструментлар сатып алу буенча эш алып барылды. Быел гына да һәм һәр елның дәүләт программасы кысаларында аерым кертелде, 7 миллион 600 сумга акча юнәлдерелә. Һәм башкарма менә Бөтендөнья татар конгрессының башкарма комитеты, Мәдәният министрлыгы белән берлектә 2021 елда этномәдәни проектларны тормышка ашыручы иҗтимагый оешмаларга ярдәм итү өчен Татарстан Республикасы Хөкүмәте грантларын алуга да бәйгедә катнашучылар гаризалар кабул итте. 54 гаризадан 29 төбәккә без оешмага әлеге грантларны тапшырдык. Мин аерым ассызыклар идем. Бу грант президент тарафыннан бирелә һәм төп Бөтендөнья татар конгрессының канаты астында эшләп килүче оешмаларга безнең тарафтан тапшырыла. Әлбәттә, менә аерым тәкъдим буларак та Бөтендөнья татар конгрессы каршында күптән инде эшләп килүче оешмаларның инде ул безнең күптән структурасы булдырылды. Безнең бурыч, төп бурыч һәрбер менә әлеге оешма каршында төрле юнәлештә эшчәнлек алып бару, аерым оешмалар дәрәҗәсендә, ул әлбәттә бүгенге тормыш белән дә бәйләнгән, яшьләр оешмасы, дини оешмалар, төбәк тарихын өйрәнүчеләр, хатын-кызлар оешмалары, төбәк тарихын өйрәнүчеләр. Бу, мин әйтер идем, кайбер төбәкләргә аерым бер уйлануга сәбәп булырга тиеш, чөнки яшерен-батырын түгел, безнең бүген милли лидерларыбызның, оешма җитәкчеләребезнең яше арта барган саен, алмаш мәсьәләсен әлеге яшьләргә, әлеге яшьләрне эшчәнлеккә кертеп җибәрү буенча көн кадагында ул мәсьәлә тора. Хәл итү механизмы бер генә, үзегезнең каршыгызда татар яшьләре, милли лидерларны тәрбияләү, мөһим эшләрне аларга курыкмыйча, тиешле дәрәҗә тәҗрибәне яшьләргә тапшыру зарур булып тора. Бөтендөнья татар конгрессының чит илләрдәге яшәүче татарлар белән аерым активлыгы турында әйтеп узыр идем. Әлбәттә, аерым чараларга тукталып түгел, ә менә 15 октябрьдә Мәскәүдә узган җиденче Бөтендөнья Россиянең ватандашлары конгрессында Россия Федерациясе тышкы эшләр министры Сергей Лавров үз чыгышында күпмилләтле һәм күп конфессияле Россия алдында торган бурычларның берсе булып, әлбәттә, менә шушы Бөтендөнья татар конгрессын аерым ассызылыклар аерым ассызыклады һәм аның әйтүенчә, Татарстан чит илләрдә ватандашлар эшләре буенча хөкүмәт комиссиясенең бик актив әгъзасы булып тора. Бөтендөнья татар конгрессы чит илләрдә яшәүче милләттәшләребезнең һәм Россия Федерациясенең мәнфәгатьләрен яклауда йомшак көчнең, мягкая сила дип атады ул, иң мөһим инструментларның берсе дип аерым ассызыклады. Шулай ук 2 февральдә безнең Бәйсез дәүләтләр бердәмлеге, чит илләрдә яшәүче ватандашлар эшләре һәм халыкара гуманитар хезмәттәшлек буенча федераль агентлык Россотрудничество җитәкчесе Евгений Александрович Примаков үзенең Татарстанга рәсми визиты кысаларында Бөтендөнья татар конгрессына да кереп, аның эшчәнлеге белән танышты һәм биредә ул чит илләрдәге татар иҗтимагый берләшмәләре вәкилләре белән онлайн очрашуда катнашты. Очрашу барышында Евгений Примаков җитәкләгән агентствоның Бөтендөнья татар конгрессы белән ныклы хезмәттәшлек итүенә өметен белдерде һәм татар оешмаларына мөмкин булганча ярдәм күрсәтүебезгә әзер булуын әйтте. Мин аерым ассызыклап узасым килә, Азербайҗандагы милләттәшләребез бу мөмкинлек белән нык файдаланалар. Алар инде үзләренең бик күп чараларын Бакудагы Россотрудничество бинасында үткәреп киләләр, башка илләрне дә әлеге мисалдан үрнәк алырга чакырабыз. Әлбәттә, безнең 23-24 сентябрь көннәрендә Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан инде без быел аны икенче мәртәбә уздырабыз. Милләт җыенын уздырды. Мөһим карарлар кабул итүче әлеге ышанычлы булган әлеге чарада Россия Федерациясенең 76 өлкәсеннән, 10 чит илдән һәм Татарстан Республикасыннан яшәүче шәрәфле 500 милләттәшебез катнашында узган чара. Калганнары, оешма җитәкчеләре онлайн рәвештә катнаштылар. Бөтенроссия халык санын алуга аерым басым ясап багышланган иде. Ул инде үзенә күрә бүген милләтебезне җитди карарларны кабул итүче мөһим чара буларак үзен дәлилләде. Аның нигезен, әлбәттә, безнең тарафтан ел дәвамында уздырыла торган проектларыбыз тора. Ул безнең ул аерым мин ассызыклап узыр идем. Март-апрель, 31 март, 2 апрель көннәрендә узган 9 Бөтенроссия татар авыллары эшмәкәрләре җыены, 6 Бөтендөнья татар хатын-кызлары җыенын узды 20-22 майда һәм 3-5 июньдә Милли тормыш һәм дин 11 Бөтенроссия татар дин әһелләренең форумы узды. Форумда Россия Федерациясенең 72 субъекттан 1200 вәкил катнашты. Болгар җыены аерым уздырылды һәм инде, әлбәттә, менә милләт җыенын нигезен тәшкил итә торган, әлеге бөтен катламнарны бер майданга туплый торган, халкыбызны туплый торган әлеге проектлар милләт җыенын уздырырлык бер нигез булып тора. Аерым, әлбәттә, Рөстәм Нургалиевич Миңнехановка, Татарстан Республикасы Президентына рәхмәтләребезне татар җәмәгатьчелеге исеменнән җиткерер идек, чөнки һәрбер үзенең эш сәфәрендә төбәк, Россия Федерация төбәкләрендә, чит илләрдәге татар оешмалары активы белән, милләттәшләребез белән һәм татар оешмалары вәкилләре белән традицион очрашулар алар даими рәвештә узып тора. Әлеге очрашулардан соң инде, әлбәттә, Татарстан Президенты республиканың төрле оешмаларына үзенең күрсәтмәләрен биреп кенә түгел, ә контрольдә тотып, аерым алар һәрберсе уңай хәл ителә. Ватандашлар мәнфәгатьләрен кайгырту йөзеннән конкрет эшләр башкарыла. Агымдагы елның 16 июньдә Президентның татарлар белән очрашу югары дәрәҗәдә Үзбәкстанның Ташкент шәһәрендә, 19 ноябрьдә Кыргызстанның Бишкек, 24 ноябрьдә Сауд Гарәбстанның Джидда шәһәрләрендә, шулай ук 4 мартта Бурятиядә, 14 майда Пермь краеның Барда районында узды, 14 декабрьдә Санкт-Петербургта Татар мәдәният үзәге белән таныштыру йөзеннән узачак. Узган чаралар турында әйткән вакытта, әгәр дә без планда, әлбәттә, 400гә якын чара кергән иде. Дөньядагы санитар-эпидемиологик ситуация начараю сәбәпле кайбер чаралар онлайн рәвештә узды, ләкин күп 300дән артыгы ул офлайн рәвештә, һәм безнең дә шундый ук максат-бурычлар куелды, онлайн дәрәҗәсенә генә төшермичә, җанлы рәвештә очрашу. Берни дә онлайн чара онлайн рәвешкә уздыруга тиң түгел чараны. Безнең шулай ук илебездә халык санын алуга бәйле аерым бер проектыбызның төбәк тарихын өйрәнүчеләрне аерым ассызыклар идем. 4-10 сентябрь көнне Омск һәм Свердловск өлкәләрендә 6 инде быел уздырылып килә торган Бөтенроссия төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумы уздырылды. Омск өлкәсендә, без аңа хәтле Томск өлкәләрендә уздырдык татар бистәләренә бәйле. Әлбәттә, ул бүгенге көндә тулы бер хәрәкәт. Әлеге чарада Себер, Урал, Идел буеның 22 төбәгеннән катнашучы төбәк тарихын өйрәнүчеләр, җанисәптә татар халкын бүлмичә, татар дип язылырга аерым өндәделәр. Быелгы аерым һәйкәлләрне ачуны ассызыклар идем, әлбәттә, Габдулла Тукайның 135, Муса Җәлилнең 115 еллык юбилейлары белән үзенчәлекле быелгы ел. Бу олуг даталар чын мәгънәсендә халыкара яңгыраш алды. Әлеге чараларга бәйле ел дәвамында татар иҗтимагый оешмалары тарафыннан чаралар үткәрелде. Төп чараларның берсе 26 апрель көнне Яңа Кырлай авылында Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов татар интеллигенциясе белән очрашты. Анда ул Татарстан Республикасы Язучылар берлеге рәисе, Бөтендөнья татар конгрессының Милли шура әгъзасы Ркаил Зәйдуллага, гомумән, татар язучыларына, конгресс вәкилләре белән бергә Россиянең төбәкләренә чыгып, анда яшәүче татарлар белән очрашулар уздыруны аерым бурыч итеп куйды һәм ул бик уңышлы рәвештә ел дәвамында уздыр андый очрашулар төрле форматта уздырылды. Ркаил Зәйдуллин Язучылар берлеге рәисе җитәкчелегендә дә, шулай ук аерым алган вакытта Вахит Имамов, Ләбиб Лерон, Рөстәм Галиуллин һәм башка язучылар, татар интеллигенция вәкилләре тарафыннан татар шигърияте көннәре дә аерым Башкортстанны айкап-чайкап чыктылар. Һәрбер җирлектә, аерым төбәк, халкыбыз яшәгән төбәкләрдә дә аерым эш сәфәрләрен билгеләр идем һәм әлеге эш сәфәрләре вакытында Фәннәр академиясенең галимнәре тарафыннан менә быел гына да без 900 меңнән артык китапны, басмаларны татар дөньясына тараттык. Троицк шәһәрләрендә Тукайга һәйкәлләр ачылды. Екатеринбург шәһәрендә татар шагыйре Советлар Союзы Муса Җәлилгә һәйкәл ачылды. Мин аерым ассызыклар идем. Гомумән, Свердловск өлкәсендә беренче татар шәхесенә һәм Серов шәһәрендә без киләсе елга май аенда Муса Җәлилнең инде бюсты тапшырылды. Ул Санкт-Петербургтагы безнең сәнгать әһеле Венера Абдуллина скульпторыбыз тарафыннан ясалды. Без аны тапшырдык. Киләсе елга май аенда ачылачак. Сабан туйлар пандемия булуга карамастан, менә планлаштырылган өчтән бер өлеше барыбер офлайн рәвештә уздырылды. Мин аерым инде, әлбәттә, безнең Мөслим районында югары дәрәҗәдә узган, башкалар үрнәк булырдай 11нче Бөтенроссия авыл Сабан туен аерым билгеләр идем. Әлбәттә, Ростов-Дон шәһәрендә 13 июньдә Яр буе паркында икенче Көньяк Сабан туе һәм беренче халыкара шахтерлар Сабан туе 27 июнь көнне Кемерово шәһәрендә Кузбасс губернаторының һәм президентыбыз Рөстәм Нургалиевич Миңнехановның килешүе кысаларында уздырылды. Шулай ук бөтен татар дөньясыннан шахтерларны җыеп, югары дәрәҗәдә уздырылды. Ә федераль Сабан туенда, Васил Гәевич әйткәнчә, Нижневартовскийда ул шушы гибрид форматта уздырылды. Агымдагы елның 14 сентябрендә Татарстан премьер-министры урынбасары, Милли Шура рәисе Шәйхразиев тарафыннан Ульянов өлкәсе губернаторы вазыйфаларын башкаручы Русский катнашында 2020 елда Ульянов шәһәрендә 22 нче федераль Сабантуен оештыру комитеты һәм Мордовия өлкәсенең Ләмберә районы Аксюн авылында Бөтенроссия авыл Сабантуен уздыру турында оештыру комитетлары да оештырылды. Быел Татар конгрессы аерым Алмагачлар исемле алмагач утырту акциясен дөнья күләмендә үткәрә башлады. Алмагачлар, әлбәттә инде, татар халкының яраткан агачларының берсе, күп кенә халык җырларында да чагылыш тапкан. Һәм әлеге акция Бурятиядә башланып китүе очраклы түгел, чөнки узган гасырның утызынчы елларда милләттәшләребез Монголиянең чиге буена, Бурятия якларына күченеп урнашкач, үзләре белән алып килгән алмагач орлыкларыннан туган җир символы булган алмагач үстергәннәр. Бу күркәм акция Омск өлкәсенең Каракүл авылында да узды. Барыбызга да инде мәгълүм, менә Каракүл авылын искә алганда, шуны әйтәсем килә, бердәм татар халкының ярты миллионга якын татар халкы Себер якларында гомер итә. Бу төбәкнең 360 еллык тарихка ия булган Каракүл татар авылында алтынчы май көнне табигый янгын чыгу аркасында ярты авыл халкы ихатасыз кала, күп кенә зарар күрелә. Шулай ук бу авылдан Төркиянең Бәгырьдәлек авылына күчеп киткән татарлар авылдашларына 1 миллион сумнан җибәрде һәм татар дөньясын әлеге акция берләштерде. Президентыбыз тарафыннан да, Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан да шактый зур ярдәм күрсәтелде. Алар бүгенге көндә дә рәхмәтләрен җиткерәләр һәм инде әлеге Каракүл авылында без төбәк тарихын өйрәнүчеләр форумының чараларын уздырдык. Аерым парк ачылды, Татарстан вәкилләре аерым аллеяда яшь алмагачлар утыртты. Һәм тагын бер сөенечле хәбәр, Большеречье районында инде күптәннән хәл еллар дәвамында менә сузылган мәсьәлә, ул татар зираты на аерым, менә Васил Гәешнең мөрәҗәгатеннән соң аерым җир бирелде, ул мәсьәлә хәл ителде. 20 август көнне Башкортстанның Мишкә районының Мишкә авылында Рейхстаг түбәсенә беренчеләрдән булып кызыл байрак кадаган татар каһарманы Газиз Агитовның тууына 100 дә ел тулуга багышланган чаралар узды. Биш герой мемориаль комплексында Газиз Агитовка һәм Бөек Ватан сугышы геройларына һәйкәл ачылды. Һәм шулай ук менә Даян Мурзинның, безнең кара генералыбызның, иртәгә Башкортстан районы Кушнарен районында аерым шулай ук бюст ачылачак. Без үзебез катнашабыз. Бишенче октябрь көнне Ялта шәһәрендә Советлар Союзы Герое Гали Мәҗитовка мемориаль такта ачу тантанасы булды. 2020 елда бюст ачылу каралачак. Иркутскида безнең 37 39 нчы елларда репрессияләнгән татар халкына обелиск ачу мәсьәләсе өлкә губернаторы белән уңай хәл ителде. Киләсе елга яз айларында урнаштырылачак. Без Россия өлкәләренә матур менә әдәбият дигән вакытта Татарстан китап нәшрияты тарафыннан да, безнең фәнни институтлар, менә Радик Римсаликов, аерым рәхмәтләрне сезгә җиткерер идем, сезнең дә тарафтан, Фәннәр академиясе тарафыннан, Тел сәнгать институты тарафыннан бирелгән китапларны һәм Татар дөньясы, татар милли ашлары китабын аерым Татар Уфимского уезды басмалары махсус әзерләнгән Татар барда хәтер бар һәм башка җыентыкларны тараттык. Бүгенге көндә 40 меңгә якын китап татар дөньясына таратылды. Аерым татарча диктант акциясен басым әйтер, ассызыклар идем. Сентябрьнең унынчысы, уникенче сентябрь көннәрендә дөньякүләм белем бирү белем тикшерү акциясен бик уздыру уздыру бик урынлы булды. Ул татар халкын берләштерүдә тагын бер мөһим адым ясады. Елдан-ел популярлашып килгән әлеге чара быел дөньяның 34 илендә, Россия Федерациясенең 75 төбәгендә, дөнья буйлап оештырылган. якын, 5000гә якын мәйданчыкларда 1 миллион 23 мең татарны берләштерде. Шулай ук бердәм бер акция булды. Безнең 21 сентябрь, 8 ноябрь көннәрендә Россиянең 15 төбәгендә беренче Бөтенроссия каз өмәсе фестиваль бәйгесе узды. Ул безнең татар хатын-кызлары оешмасы, Ак калфак татар хатын-кызлары иҗтимагый оешмасы тарафыннан менә ел дәвамында уздырыла торган чаралар белән беррәттән әлеге фестивальне инде без киңәйтеп киләсе елларга да аны Бөтенроссия күләмендә уздыру планлаштырыла. Шулай ук рәсми сайтын, безнең Бөтендөнья татар конгрессының рәсми сайтында ел дәвамында якынча 12 меңгә якын язма һәм видео материаллар куела. Шулай ук татар конгрессы эшчәнлеге социаль челтәрләрдә аккаунтларда, аеруча Инстаграмда актив яктыртылып барыла. Халык санаулау вакытында милли үзаңны үстерү максатыннан Бөтендөнья татар конгрессы Мин татар чөнки исемле бәйге игълан итте. Флешмоб форматында узган әлеге бәйгедә катнашучыларны видеороликларны татар булу мәгънәсен ачып бирәләр. Шулай ук менә аерым бер яңалык быелгы Бөтенроссия татар журналистлары форумы кысаларында бөтен Россиядән җыелган каләм әһелләре Удмуртиягә сәфәр кылдылар һәм биредә Яңарыш гәҗитенең 30 еллыгы уңаеннан бәйрәм чаралары оештырылды. Шулай ук безнең Пермь краеның Барда районының Таң газетасының юбилей чаралары уздырылды. Марий Эл, Республика Бәрәңге районында Якташлар исемле яңа татар гәзите чыга башлады. Аерым мәгарифкә дигән вакытта менә биредә шулай ук безнең Рәдиф Җамалетдинов, институт директоры утыра. Аңарга да аерым рәхмәтләрне җиткерәсе килә, чөнки татарча диктант акциясен бергә уздырган вакытта да һәм бүгенге көндә полилингваль белем бирү максатыннан белгечләрне әзерләү буенча да безнең киләсе елга аерым бер проектыбыз бар. Һәм шулай ук Казан федераль университетында халыкара мөнәсәбәтләр факультетының төрки халыклар тарихы һәм төрки халыкларның сәясәте, икътисады белгечләренә барлыгы 42 студент кабул ителде. Татарстан Республикасы югары уку йортларына Россия Федерациясенең төрле төбәкләреннән 30 студент кабул ителде бүгенге көндә, ә гомум алган вакытта 300гә якын татар студентлары безнең илебезнең 37 төбәгеннән Казан федераль университетында һәм башка уку йортларында аерым белем алалар, ә укытучыларыбыз өчен 6 айлык курслар уздырып, төбәкләр өчен 10 татар теле һәм әдәбияты укытучысы әзерлеге башланды. Без шулай ук Җәлил укулары аерым бер проект буларак ассызыклар иде. Мәдәният министрлыгы белән ике бергә Бөтендөнья татар конгрессының проекты. Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан менә 18 февралендә Казан шәһәренең Сәйдәш мәдәният үзәгендә Җәлил укулары 3нче халыкара шигырь укучылар бәйгесенең гала-концерты узды. Туган телләр һәм халык бердәмлеге елына һәм Бөтендөнья татар конгрессының татар халкының бердәмлеге елына багышланган Муса Җәлилнең 115 ел тулуга багышланды. Бәйгедә барлыгы 40 меңнән артык кеше катнашты. Конкурс 3 этаптан торды. Быел да бу без эшне башладык. Аерым түгәрәк уен татар фольклор фестивале, республиканың Уйнагыз гармуннар халык иҗат бәйрәме кебек мөһим чаралар шулай ук пандемиягә булуга карамастан оештырылды. Халык Сабантуй халык бәйрәмен оештыру методикасы, технологиясе семинар практикумнар һәм YouTube видео костиндагы мастер-классларның онлайн трансляциясе оештырылды. Семинар практикумда Россия Федерациясенең 27 төбәгеннән милләттәшебез, шул исәптән Бельгиядән дә кешеләр катнашты. Аерым бер юнәлеш буларак Василий Гайшның күрсәтмәсе нигезендә спортка бәйле басым ясала һәм агымдагы елда Бөтендөнья татар конгрессы тарафыннан спорт юнәлешенә игътибар бирелде. 24 октябрьдә Пермь краеның Барда районында Бөтендөнья татар конгрессы кубогына беренче мәртәбә волейбол буенча ярыш уздырылды. Чаңгы ярышлары, баскетбол һәм башка спорт төрләренә дә аерым спартакиада уздыру мәсьәләсе дә хәл ителә башлады. Безнең Бөтендөнья татар конгрессында каршында эшләп килүче Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы, төбәк тарихын өйрәнүчеләр, татар яшьләре форумы, төбәк безнең дини татар дин әһелләрен координацияләү советы, аерым менә татар эшмәкәрләре ассоциациясе, татар гаиләсе фонды тарафыннан ел дәвамында планнар инде планлаштырылган чаралар алар уздырылды. Киләсе елга яңа бер план төзелде. Инде әлбәттә вакыт кысан булу сәбәпле барысын да бәйнә-бәйнә сөйләп булмый. Бу инде безнең төп чаралар, төп юнәлешләр дип тә әйтергә була. Менә киләсе елга инде безнең Бөтендөнья татар конгрессының 30 еллыгына һәм ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына әзерлек инде бүгенге көндә үк һәм быел уздырылган чараларда ук ул башланып китте. Без аны тиешле дәрәҗәдә уздырырга тиешбез. Бөтендөнья татар конгрессының уставы нигезендә 8 съездда татар оешмаларының делегатлар сайлау конференцияләр уздыруны 3 ай алдан уздыруыгызны сорар идек һәм әлеге мәртәбәле съездда халкыбызның иң абруйлы шәхесләрен катнаштыруны тәэмин итү безнең уртак бурычыбыз булып тора. Игътибарыгыз өчен бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Денис Иванович. Менә йомгаклап нәрсә әйтәсем килә. Хактан да без менә бер ел элек шушы Милли Шура утырышында 21 нче елны татар халкының бердәмлеге елы дип игълан иткән ик. Ул безнең тарихыбызда беренче тапкыр шундый девиз дип куелды инде. Шуңа күрә менә һәрбер өлкәдә, авылларда, шәһәрләрдә, чит илләрдә безнең татар оешмалары, активлар үзләренең мөмкинлекләренә карап, инде ковид дигәндә дә, тормышта алып баруда бик актив эшлиләр. Без һәрбер җитәкчегә, һәрбер активистка зур рәхмәтебезне белдерәбез. Очрашканда да, барганда да керәбез, сөйлибез, ярдәм итәргә тырышабыз. Чөнки без бу иҗтимагый эштә Беребез дә инде акча алып эшләмибез, бу безнең йөрәктән, рухтан чыккан, милләтне сакларга, мәңгелек ясарга, берләштерү нигезендә эшләнә. Төрле грантлар була, төрле-төрле мөмкинлекләр бар. Ләкин әйтәсем килә, менә Татарстан, безнең республикабыз Конституция нигезендә дә һәм үзебезнең Президентыбыз Рөстәм Нургалиевичның әйтүе нигезендә дә, дөньдада яшәгән һәрбер татар кешесенә, һәрбер оешмага без үзебезнең рәхмәтебезне белдереп, ярдәм дә итәргә тырышабыз. Менә Данис Иванович күп кенә чаралар нигезендә ничек ярдәм иткәнне әйтте. Һәм инде менә Рөстәм Нургалиевич өлкәгә барамы, чит илләргә барамы, менә булганнарын күрсәтә алдык әзрәк кенә. Ул һәрвакытта да безнең каршыда бурыч куя, мин анда баргачтын үзебезнең татарлар белән очрашып, сөйләшеп, аларның хәлләрен белеп, нинди тәкъдимнәр, нинди ярдәмнәр турында уртага салып сөйләшергә дип. Менә монда безнең әле Кыргызстанның фотографияләрен күрдегез. Безнең анда Асыл бала дигән мәктәбебез бар. 250 квадрат метр. Үз вакытында татар эшмәкәрләре аңа 2 миллионнан акча биреп ремонт ясаганнар. Без моннан ярдәм итеп, күп итеп әйберләр тутырып, китаплар җибәреп укыта башлаган ик. Кемгәдер бу бина ошаган да, бик матур итеп, аренда бетте дә, икенче оешмага биргән вакытта, менә баргачтын безнең президентыбыз Рөстәм Нургалиевич аны Кыргызстан җитәкчеләре каршында сорауны күтәргәчтен, дүшәмбе көнне инде иртүк килеп җитеп, шушы хаталыкны аңлап, яңадан безнең оешмага договор төзетеп, тагын арендага барып, кирәк булса сезгә даже үзегезгә бирәбез дип, менә шушы үз вакытында барып җиттек, үз вакытында сорауны күтәрә алдык һәм шулай итеп менә үзебезнең бинаны саклап калдык. Менә ул әле бер генә үрнәк булса да, андыйлар йөзләп хәзер. Шуңа күрә без үзебезнең президентыбызга зур рәхмәтле. Шул вакытта менә җәмәгать без татарлар гамәл стратегиясен кабул иткән вакытта үзебезнең дәүләт программаларын карап, яңадан чаралар өстәп, финанслар өстәп, шушы программалар нигезендә эшли башладык. Менә әйтәсем килә, әле Данис Иванович әйтте, костюмнар гына дип, 7 миллион да 600 меңлек костюмнар тегеп, без өлкәдәге оешмаларга, ансамбльләргә, группаларга бөтенесенә җибәрәбез. Андагы бәхет, андагы рәхмәтлек, андагы өлкә җитәкчеләре, шәһәр җитәкчеләре килеп карыйлар. Менә нинди матур, сыйфатлы костюмнар тегеп, үзебезнең татарларга бирүгә зур горурлык тудыра. Мәсәлән, даже шундый теге үрнәк тәкъдимнәр дә бар. Без бер өлкәгә костюм бирә алдыннан, бирер алдыннан Мәдәният министрлыгы чыгып, сез нигә Татарстаннан сорыйсыз, бездән сорамыйсыз, без дә бит сезгә бирә алабыз дип, менә шушындый тәкъдимнәр дә керү безне инде шатландыра һәм алардан да шундый ярдәмнәр булыр дип әйтәсебез килә. Менә китаплар дигәндә, менә иртәгә без зурлап Уфага барабыз. Бер тонна гына татар китабы тутырып алып барабыз Газельгә, бер тонна. Анда инде алып барган китаплар, әйтәм, исемнәре, ниләре белән әйтмим. Менә хәзер нык рәхәт мөмкинлек китте, менә шушы дәүләт кысалары программасы нигезендә алып барабыз. Шуңа күрә иң мөхиме, менә бу костюмнар дибезме, китаплар дибезме, ул татар кешесенә барып җитәргә тиеш, ул аны укып, киеп, җырлап, биеп, татар булганга рухланып, бүтән кешеләргә дә үрнәк булып яшәргә тиеш. Шуңа күрә бу эшләр безнең алда да барачаклар. Һәм менә әйтәсем килә, хактан да хөкүмәт ягыннан дигәндә, Безнең Мәдәният министрлыгы, Мәгариф министрлыгы кулга-кул тотышып эшлибез. Күп кенә өлкәләрдә безнең инде атказанган исемнәр бирелгән шушы ике министрлык нигезендә. Менә Фәннәр академиясе, Дания Фатыховна, бөтен эшләрне сезнең аша алып барабыз, бик зур рәхмәт. Безнең Тарих институты, Радик әфәнде, монда сез бу эшкә куйганнан соң безнең мөнәсәбәтләр ныклап, Рафаэль абый белән дә бик әйбәтләп эшләдек, менә сезнең белән икенче дәрәҗәгә күтәреп эшли барабыз. Менә Ркаил әфәндене сайлаганнан соң, хактан да, бөек Тукаебызның 135 еллыгында Президент безнең каршында бурыч шундыйны куйган и, без аны дөрес аңлап, беренче көннән башлап, кулга-кул тотышып, менә өлкәләргә йөрибез. Хәзер инде 22 нче елның планнарын унбишенче январьдан башлап, менә шулай тагын бергә эшләргә кирәк. Халык күрә, халык рәхмәтле, халык рухлана. Менә өлкәләрдә җәмәгать җитәкчеләр хактан да карап әйтәләр, менә сез генә бит татарлар шулай айкап-чайкап йөреп, үзегезнекеләрне ташламыйча ярдәм итәсез, шуның өчен сезнең каршыгызда инде эшләпәне дә саласы килә дип, менә шундый зур сүзләр әйтү, бу караганда безнең инде билгедә. Менә безнең Данис Фәнишнең отчеты кабул ителде. Мин аны икенче елга бәләкәй генә икенче форматка күчерергә тәкъдим итәр идем. Чөнки без конгресс дисәк тә, иң беренче Бөтендөнья татар конгрессы ул 45 илдә Россия белән бергә 460 оешманы бергә берләштерә. Шуңа күрә безнең отчетларда, әгәр дә инде без актив эшләгән оешмаларны өлкәләрдәме, шәһәрләрдәме, чит илләрдәме күрсәтсәк монда, аларга да теге без рәхмәтебезне шуның аша күрсәтер идек инде һәм ул бүтән оешмаларга да үрнәк булыр иде. Шуңа күрә карап бетербез, әле алда бар. Шуңа күрә мин аны тәкъдим итеп кертер идем. Шуңа күрә менә җәмәгать, кемнеңдер соравы, тәкъдиме Данис Ваничка ел буенча булса. Дамир Вәлиевич, рәхим итегез. Мөхтәрәм җәмәгать, минем бер тәкъдим генә. Еш кына халык белән аралашканда ишетергә туры килә, конгрессның эшчәнлеге нәрсәдә, сез бәлеш кенә ашап йөрисез дигән. Бу нәрсә дигән сүз? Безнең үзебезнең эшне пропагандалау җитми. Мин тәкъдим итәм менә бу отчетны тулысынча куерга Конгресс сайтына һәм аннан соң төрле урыннарда чыгышлар ясарга, без нәрсәләр эшләдек ел буена. Чөнки безнең менә монда ул бит коточкыч менә монда эшләр, тавык чүпләп бетерми торган. Безгә гади халыкка да җиткерергә кирәк үзебезнең эшчәнлекне. Менә шушыны тәкъдим. Бик әйбәт кабул ителә сайт нигезендә хактан да әйдәгез менә тагын тәкъдимнәр ул чагында кабул итәбез һәм инде минем әйтәсем килә бу үзебезнең эшләгән эшне уңай дип билгеләргә тәкъдим итәм әгәр дә каршылар булмаса Ул чагында моны кабул иттек. Һәм инде цифрга күчереп, бүген кичкә хәтле, ну, иртәгә иртә белән сәгать сигездә ул безнең сайтта отчет формасында булырга тиеш. Һәм инде отчет дигәндә, менә әйтәсем килә, теге Даир Мәмичның тәкъдиме, ул безнең чыга икенче елга унсигезенче, унҗиденче январьдан башлап федераль округларда очрашу, аңлату вакытында. Менә без инде быел бәләкәй генә аның форматын икенче елга үзгәртәбез. Андый бурыч куелды. Без үзебезнең эшне икенче елга шушы федераль округларда, җиде федераль округларда очрашудан башлап җибәрәбез инде иске Яңа елдан соң. Шуңа күрә менә әйтәсем килә, икенче ел дигәндә, ул 2022 нче ел. Менә быел безнең бәләкәй генә чит илдә яшәүче милләттәшләребез, җитәкчеләребез мәхрүм калды инде, чөнки границалар ябык, күпләребез килә алмыйбыз, күпләребез алар янына бара алмыйбыз, ләкин аңа да карамастан, алар үзләренең эшләрен нык итеп алып бардылар. Рәсәй күләмендә, бәләкәй генә Үзбәкстанда, бәләкәй генә Кыргызстанда, бәләкәй генә Казахстанда мөмкинлек булганда, без анда барып, аңлата алдык, очраша алдык. Ләкин Европа дибезме, Финляндияме, Турцияме, Австралияме, Америкамы, анда бүгенге көндә ковид нигезендә барырга мөмкинлекләр юк. Аңа да карамастан, онлайн режимда бу бөтен эшләр алып барыла. Һәм шуңа күрә менә мин инде зурлап чит илдә яшәүче, үз эшләрен алып баручы милләттәшләргә, активка, җитәкчеләргә Милли Шура исеменнән зур рәхмәтемне белдерәм. Без сезне күрәбез, без сезне беләбез. Аллаһ насыйп итсен, бу ковид үтеп китеп, границалар ачылып, яки инде безнең вакцинаны кабул итеп, дөнья күләмендә йөрергә мөмкинлек булса, без килеп, очрашып, рәхмәтебезне белдереп, сезнең тәкъдимнәрне күрербез, шуңа күрә сезгә зурлап үзебезнең рәхмәтебезне белдерәбез. Менә икенче ел дигәндә инде, җәмәгать, безнең хактан да 30 еллык. Конгрессның 30 еллыгы һәм менә минем өчен, безнең өчен ул зур горурлык. Безнең беренче җитәкчебез Индус Ризак әфәнде монда безнең белән. Аннан алган Ринат Зиннурович монда. Шуңа күрә менә бергә булып, бердәм булып утыру һәм шушы бәйрәмгә әзерләнә башлау безнең өчен бик мөһим. Шуңа күрә менә инде иң беренче мин 22 нче елны Милли Шураның кабул итүен сорар идем. Ул Без бергә, безнең көч берләм, бердәмлектә дигән девизны кабул итеп һәм икенче, 22 нче елда шушы девиз астында эшләсәк, безнең өчен бу хактан да бик көчле дә һәм эшкә дә даими төрле өндәүче дә булыр и, шуңа күрә без бергә, безнең көч бердәмлектә. Шуңа күрә карап бетерик. Икенчедән инде менә 30 еллык дигәндә, ул официаль яктан инде 92 нче елда карар кабул ителә. Аңа карамастан, безнең Бөтендөнья татар конгрессы үз янында күп кенә оешмаларны берләштерә һәм кайбер оешмаларга безнең инде 35 ел да, 40 та булды, 50 дә булды, кайберләренә әле генә бер генә ел. Шуңа күрә теге бу бөтен хәрәкәтнең 30 еллыгы түгел, ә Казанда Бөтендөнья татар конгрессының оештыруның 30 еллыгы. Шуңа күрә һәрберсе үз юбилеен, үз матур даталарын үткәрәчәкләр. Ләкин Бөтендөнья татар конгрессы дигәндә, ул бөтен дөньяда сибелеп яшәүче 8 миллион татарны берләштерүче оешма. Шуңа күрә инде без менә игълан итәбез, Июль азакларында, август башларында сигезенче съезд дигәндә, чөнки безнең биш елга бер тапкыр съезд үтә һәм инде анда Милли Шура әгъзалары сайланалар, Милли Шураның рәисе сайлана, ревизион комиссия отчет бирә. Шуңа күрә аңа ныклап әзерләнеп, менә Данис Ванич әйтте, ул технологик яктан алда инде, без мартта, апрельдә делегатларны сайлый башлыйбыз, шуңа күрә отчет дибезме, күрсәтү диләрме, аңлату диләрме, Шуңа ныклап эшне башларга кирәк. Менә тагын әйләнеп китәсем килә, менә Дамир Мәүләевич дөрес әйтте, халыкка җиткерү дип. Ул сайтка элеп кенә кую түгел. Менә без инде январьның унҗидесеннән өлкәләргә чыккан вакытта, анда безнең җитәкчеләр җыела, анда безнең актив җыела, шуңа күрә минем янда уң кулым булып анда Марс Рифкатович булачак инде, исполком җитәкчесенең урынбасары, шул ук вакытта Милли Шура әгъзасы. Менә халыкка ничек җиткерергә икән, безнең брошюралармы, отчет формаларымы эшләгән буенча без алып барырга тиешбез, электрон версиясен дә һәм язылганын да, һәм һәрбер җитәкче алып, бер ай эчендәме, ике ай эчендәме үз өлкәләрендә, үз шәһәрләрендә хактан да халкыбызны җыеп, әгәр дә вәзгыять нигезендә җыеп булса, аларны җыеп, аңлатып, үзебезнең булган радио, телевидение, газетлардан чыгып ясарга кирәк. Аннары менә безнең Халкым минем тапшыруы бар. Шуңа күрә анда да отчетны әзерләргә кирәк, бик кенә матур итеп, булган эшләрне өлкәләр нигезендә, илләр нигезендә җиткерергә кирәк. Һәм хактан да халкыбыз күрергә тиеш, ишетергә тиешбез һәм алардан без һәрвакытта да тәкъдимнәр, шелтәләр алып, үзебезнең эшне дә шомартага тиешбез. План дигәндә, менә 22 нче елның планы, җәмәгать, без бөтен өлкәләрдән җыеп, монда инде безнең килеп чыга 400 ләп пункт, төп планнар бар, монда үткәрә торган съезд да кертелгән, дәүләт программа кысаларында эшләгән эшләр дә кертелгән монда, безнең федераль сабантуйлар да керткән, краеведлар дибезме, татарча диктант дибезме, Җәлил укулары дибезме, татар кызы дибезме, бөтен-бөтен эшләр һәрберсе дә кертелгән. Шуңа күрә минем инде тәкъдим, безнең мондагы Милли Шура әгъзаларына ул таратылган иде, карап бетереп, хәзер генә инде ниндидер тәкъдим, бысыммы, бысыммы өстәве, минемчә, ул теге дөрес булмас, әгәр дә әзерләнеп килмәгән булсак. Мин тәкъдим итер идем инде унынчы декабрьгә хәтле, ун көн нигезендә Милли Шура әгъзаларыннан, шул ук вакытта безнең җитәкчеләрдән үзләренең тәкъдимнәрен, теләкләрен тагын җибәреп бетерергә. Монда исполкомда карап, әгәр дә алар инде безнең өчен кызыксыну уята икән, аларны кушып, Без инде аны карар кабул итеп, 11 декабрьдә бу планны үзебезнең сайтка элеп куябыз һәм инде шушы вакыттан ул карар кабул ителгән була һәм шушы план нигезендә эшләүләр дә булачак. Менә безнең бу төп чаралар дигәндә тагын әйтәсем килә, ул ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгы. Татар өчен ул бик мөһим һәм без әйтәбез инде, менә бүгенге дөньяда бер миллиардтан артык ислам динен алучы мөселманнар яши. Татарлар дигәндә без 8 миллион. Шуңа күрә ислам дине бәлки татардан башка яшә алырдыр, ләкин татар халкы ислам диненнән башка яши алмый. Шуңа күрә безнең менә кайбер өлкәләрдә җитәкчеләребез диния нәзарәтләрдә һәм безнең оешма җитәкчеләре дә булып эшли. Без һәрвакытта да чит өлкәләргә, чит илләргә барганда үзебезнең мәчетләребезгә керәбез. Шуңа күрә менә без бергә, бердәм булып, кулга-кул тотышып эшлибез. Чөнки мәдрәсәләрдә инде татар теле укулары алып бару, аңлашулар, сөйләшүләр барсы да бара. Шуңа күрә менә инде без үзебезнең җитәкчеләргә, хәзрәтләребезгә, мөфти хәзрәтләребезгә, Равил мөфти хәзрәт Гайнетдингә, Тәлгать мөфти хәзрәт Таҗетдингә, Альвир мөфти хәзрәт Кргановка, Нотфулла Ашировка, һәрберсенә, һәрберсенә зур рәхмәтләрне белгереп, хактан да менә бу 1100 еллыкны әзерлек бара. Безнең өчен хактан да бу зур горурлык. Рәсәй Президенты Владимир Владимирович нигезендә хөкүмәт күләмендә оештыру комитеты ясалды. Аның җитәкчесе итеп Рәсәй күләмендә вице-премьер Марат Шакирҗан улы Хуснуллин. Шул ук вакытта республикада оештыру комитеты булды, аның рәисе итеп үзебезнең Президентыбыз Рөстәм Нургалиевич булды. Шуңа күрә беренче январьдан башлап инде без шушы чараларда эшли башлыйбыз. Һәм без дигәндә, менә Бөтендөнья татар конгрессы, Диния нәзарәте инде егерменче Майда без монда үзебезнең зур форумны үткәрәчәкбез, Дин әһелләре форумы, һәм 21 майда, ул көненә көн туры килә, Изге Болгар җыенында 1100 еллыкны йөзләп мең халык җыеп, шунда үткәрәчәкбез. Шуңа күрә ул эшләр алып кит барылына инде ныклап. Шуңа күрә татарлыкны саклап калганда, милли телне, рухны, Гореф-гадәтләребезне, милли киемнәребезне, ризыкларыбызны, бөтен-бөтен нәрсәләр дигәндә, ислам динен безнең мөфтиятләрнең, безнең имамнарның, муллаларның да эшләре зур. Шуңа күрә Бөтендөнья татар конгрессы бу эшне дә алып барачак. Менә безнең тагын берничә генә чыгыш ясарга теләүчеләр бар иде, алдан язылганнар, ун минут нигезендә. Әгәр дә рөхсәт итсәгез, бер ике-өч минут кына теге регламент нигезендә биреп, беренче без әйтәбез инде Башкортстан, Уфа, Татарстан белән Башкортстанда өч миллионнан артык татар яши, ул безнең умыртка баганасы, шуңа күрә без аннан горурланабыз. Әгәр дә инде мөмкин булса, Мөхәммәт хәзрәткә. Хәзрәт, сез эфирдамы? Ике генә минутлык сәламли алсагыз, сез өч сәгать тә сөйли беләсез матур итеп, ләкин ике минутта да матур итеп фикер әйтә беләсәгез, бу юлы ике минут, яме? Бисмиллаһир рахманир рахим. Миһербан һәм мөхәббәт иясе булган Аллаһ исеме белән. Гомум татар халкыбызның мәгыйшәте, көнкүрешенә, мәгънәви һавасына җан өрүче киңәйтелгән милли шураның түр башында булучыларга Уфа мәркәзебездән, аның йөрәге булган Ихлас мәчетебездән һәм Бөтендөнья татарлары конгрессының Башкортстан вәкиллегеннән сезләрне сәламлибез. Бүген Идел Болгарның диңгезенә чумып күп итеп энҗеләр алыйк һәм гамәл өчен барысын да күңелгә салыйк. Әһле ислам галимнәребез әйткәнчә, милләтне аякта тоткан бер фән, бер куәт бардыр ки, ул әлбәттә тарихтыр. Тарихны никадәр яхшы белсәк, шул кадәр иләһиятче булырсыз дип насихат итәләр бөек галимнәребез. Әйе, бүген Болгарның инде шәһәрләре күбесе җир белән тигезләнгән. Ләкин аның авазы, моңы безнең хәтер тартмабызда. Гасырлардан гасырларга, буыннардан буыннарга килеп иреште. Аеруча. Мин моны Болгарның һәм безнең халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе иткән Кол Галинең Кыссаи Йосыф әсәре буенча әйтергә теләр идем. Әйе, аның тәэсире һәм әһәмияте фикер кадәр гүзәлдер. Миңа да сабыйлыгымда Әнкәйнең һәм картәнинең моңлы итеп Кысаи Йосыф китабын уку шәрәфе миңа да мондый бәхет эләкте. Мин шунда, шул вакытта уйлана идем. Кайда соң син хәзер, Зөләйха? Кайда дип хәзер Йосыф? Һәм әнкәйдән, Зүрәнидән сорадым. Бу шигырьләрне әллә әткәй базардан алып кайттымы дип. Һәм әнкәй шулчак өйдәге иң матур җиһаз булган Болгар көзгесе янына килде дә миңа аңлатты. Чөнки ул көзгенең дүрт ягында дүрт кош бар иде. Менә, улым, менә шушы кошлар Берсе арыса юлда икенчесе, икенчесе арыса өченчесе һәм дүртенчесе. 8 гасыр дәвамында бу шигырьләрне безгә алып килгәннәр дип миңа әнкәй аңлатты. Әйе, кардәшләрем, Йосыф китабы белән менә мин шулай таныштым сабыйлыгымда. Әйе, унөченче гасыр башында иҗат иткән аны Кол Гали. Әйтәләр бит, сүзнең бөеге, бөекләребезнең сүзе дип. Димәк, Кол Галинең сүзе безнең өчен галидер һәм ул безгә үзенең иҗадында Безнең тарих сезнең кулда, дип нәсыйхәт итә. Сез беләсез, иң көчле, иң усал, рәхимсез тәнкыйтьче ул вакыт. Кыйссаи Йосыф һаман да, әле дә яши, аның йогынтысы, тәэсире бөтен татар шигъриятендә, әдәбиятендә. Ул, әлбәттә, тыйнаклык, сабырлык, мәхәббәт, батырлык, тугрылык белән үрелгән. Кыйссаи Йосыф татар халкының бөтен рухын чагылдыра. Әсәрдә һәр гасырның, һәр дәвернең афәтләре, фәкыйрьлек, гыйлемсезлек, динсезлек булуы хакында да һәм дә халкыбызның бу заманда да уе икмәктә генә түгел, хикмәттә, хикмәттә булуын да бәян итте. Һәм Кыса Юсуф ул илаһи бер сәнгать, канатлы бер сәнгать, әлбәттә. Һәм шагыйрьләребезнең, бөекләребезнең берсе булган Сибагат Хаким үзенең иҗатында Кыса Юсуф хакында менә болай яза: Юктыр газаплы, кыен юл, китапның юлы кадәр үлмиләр, яшиләр алар. Йосыфлар, Зөләйхәләр. Әйе, тарих гыйлеме, кардәшләр, адәмне фикерен ача, явыз халыклардан саклауны һәм күркәм холыклылар белән аралашуны нәсыйхәт итә, фән һәм дин галимнәренең исемнәрен, туган һәм үлгән вакытларын һәм әһәмиятен, гамәлләрен берү, белү фарыздыр. Татар халкыбыз бу җаваплылыкны тиешлечә, вакытында җиренә җиткереп үтәде һәм шуның аркасында шөһрәт һәм фазиләткә иреште. Һәм бүген дә Бөек Болгарның 1100 еллыгы бәйрәме алдында без бетә торган кавым түгел, бәлки дөньяда мәңге торыр һәм башка милләтләр белән җир йөзеннән файдаланып яшәр өчен килгән милләт балалары дип тәмамлыйбыз. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә, хәзрәт. Аллаһ насыйп итсә, Уфага, Уфага киләбез, шунда очрашабыз. Рәхмәт, рәхмәт. Әгәр дә мөмкин булса, мин хәзер Ләйлә ханымны чакырыр идем. Омск өлкәсеннән безнең Үләнкүл авыл җирлеге башлыгы иде. Данис Фанич үз доклад турында әйтте. Мин дә анда берничә тапкыр барып кайттым. Ләйлә ханым, сез эфирдамы, чыга аласызмы? Әйе, әйе, эфирда. Хәерле көннәр, исәнмесез, әйдәгез, Хәерле тыңлыйбыз. көннәр, Ике-өч, исәнмесез. ике-өч минут, яме? Рәхмәт бик зур. Хәерле көн, хөрмәтле вә газиз милләттәшләрем. Бүгенге көндә безнең авыл идарәсендә дүрт татар авылы бар, Аллага шөкер, 990 кеше яшәп тора бүгенге көндә. Барлык авылларга хас булган авыл эшләре белән шөгыльләнәбез. Авылыбызда ике мәктәп, берсе урта, берсе башлангыч. Балалар бакчасы, татар теле һәм әдәбият дәресләре укытыла, Аллага шөкер. Мәдәният йорты бик тырышып гореф-гадәтләребезне саклауда эш алып бара. Күмәк фермерлык хуҗалыгыбыз Кучуков Марсель Фәрхәт улы җитәкчелегендә уңышлы эшләп килә. Берничә ел алда алдыбызга һәрбер авылның тарихын язырга, китап бастырырга дигән максат куйган идек. Егерменче ел ахырында Үләнкүл җыентыгы язмалары бастырып чыгардык Рахмангулова Зәлифә Абдрәхим кызы ярдәмендә. Ә 21нче елны ике китабыбыз тормыш күрде, Тузказан, Себер Мәрҗәне, Чорналы, Дүрт юл чатында исемле китаплар. Һәм менә шушы китапларны бастырган Альфинур апа Рәҗәпова, Альфинур Зыятдин кызына рәхмәтемне һәм Асия апа Назыровага рәхмәтемне әйтәсем килә. Туган як, туган төбәкне өйрәнгәннәре өчен аларга Аллам, Аллам бирсә, үзләренә дә җиңеллек бирер. Шулай итеп, 21 нче елны уңай эшләп башлаган идек. Һәм инде 21 нче елны ел башында без үзебезнең авылыбызда Себер татар утарын ачып җибәрдек. Шул утар президент гранты ярдәмендә район җитәкчесе, район депутаты Миннеханов Радик Миннегали улы җитәкчелегендә ярдәмендә ачык ачылды һәм шул чарабызга Себер регионы әгъзалары җыелды, милли оешмалар җитәкчеләре җыелды һәм зур өлешен Бөтендөнья конгрессыбыз шуңа кертте. Кертү генә түгел, ярдәм һәм шул чарада катнашу зур өлеш Милли Шура рәисе Васил әфәнде, сез зур авылыбызга ямь өстәдегез һәм инде бу вакыйга авылыбызга кызыл сызыкланып тарихына керде. Менә шулай матур гына эшләр башкарган вакытта авылыбызга бер афәт килде. Уйлавыбыз да Себер, Себерне бик тыныч почмагында яшибез, төрле афәтләр бездән еракта дип уйласак та, нишләрсең, күл аша, елга аша зур янгын килде һәм безгә шундый афәт килде. Бер нишләтә алмадык. Зур шатлыгыбыз, кешеләребез, Аллага шөкер, исән-сау калдылар. Әгәр тарих битләрен ачсак, Каракүлдә бохаралы себер татарлары яши һәм яшәгән дигән фикер йөри. Бүгенге көндә дә яши дигән. Җиденче елны шул авылла безнең авыллардан ислам динебезне саклар өчен мөселман иленә Төркиягә бик күп кардәшләребез кузгалып китә һәм якташларыбыз бу хәбәрне ишеткәннән соң барысы дәррәү кузгалдылар. Безнең якташларыбыз Төркиянең Бөгределек авылында яши. Каракөл фаҗигасен ишетеп, бик нык борчылдылар һәм тиз арада хәбәрләшеп, беренчеләрдән булып ярдәм кулын суздылар, акча җибәрә башладылар. Бу, кардәшләребезнең гомер-гомергә килгән бер дәлиле. Быелга җан исәбен алу вакытында, быелгы җан исәбен алу вакытында каракүллеләр барлык авыл белән без татар кешесе, телебез татар теле дип язылдылар һәм каракүлләр генә түгел, барлык авылларыбыз Каракүлнең бердәмлегенә, татулыгына, ярдәмчеллегенә элек әби-бабайлардан калган гореф-гадәт дип саныйм. Авырлыкларга карамыйча, соңгы сан исәбе кампаниясендә актив катнаштылар һәм Бердәм Рәсәй партиясе вәкилләрен сайлауда да, шулай ук сайлау кампаниясендә дә бик актив катнаштылар. Бу адым белән алар фаҗига күргән авылдашларына, бөтен Рәсәйдәге ярдәм кулы сузган кешеләргә, район, өлкә, милли оешмалар, Татарстан Республикабыз хакимиятенә рәхмәтләрен белдерделәр дип уйлыйм. Ярдәм туганнардан гына түгел, Рәсәйдән генә түгел һәм милли оешмала, оешма һәм һәр мәктәп, һәр мәчет, хәтта чиркәүләрдән генә түгел, Алман иленнән, Австрия, Австрия, Дания, Финляндия, Норвегия, Казахстанда яшәүче милләттәшләребездән, кардәшләребездән килде. Ләкин иң беренчеләрдән булып Татарстан Республикасы дәүләтеннән Президентыбыз Рөстәм Нургали улы Миңнехановтан саллы ярдәм килеп төште. Бөтендөнья конгресс Безнең инде Васил Гаязович сезнең җитәкчелектә, әлбәттә, үзегезнең командагыз белән, үзегезнең ярдәмчеләрегез белән безнең дусларыбызга әйләндегез. 21 ел безнең өчен төрле вакыйгаларга бай булды һәм минем уйлавымча, менә шушы дуслык алга Алла бирсә, алга, алдагы тормышыбызда да дәвам итер. Кем уйлаган, ерак Себер авылларына шундый зур игътибар булыр диеп, ә игътибар булды, Аллага шөкер. Һәм Васил Гаязович, без сезне, Ринат Зиннуровичны, Данис Фанисовичны, Марс Рифкатовичны, Азат Садриевны һәм башка, һәм башка, гаеп итмәгез, барсыгызны әйтә алмыйм, без сезне дусларыбыз дип саныйбыз. Мин генә түгел, барлык авылдашларым. Васил Гаязович, инде сезнең командагыз белән быел безнең авылга өч тапкыр килүегез, әлбәттә, бу тарихи вакыйга. Безнең элемтәләр болай да нык иде, ә менә татар кешесенең шатлыклы вакытларында гына түгел, кайгы-хәсрәттә дә ярдәмгә килүегез, бу кыйммәтле бәя. Бу татар халкының бердәмлеге турында әйтә. Һәр татарның Һәр татар безнең үз туганы итеп хис итәбез һәм һәр вакытта ярдәмегездән ташламавыгызга сөенеп һәм шатланып, бердәм булып яшәвебезгә шатланып яшибез. Ләкин инде нишләсәң дә, бу шушы хәбәр нидән, вакыйгадан чыгарга кирәк. Бу безнең бәла инде, әйеме? Вакытлы ярдәмнәр килү башланганнан соң халыбыз, халкыбыз рухлана башлады. Рухланып һәм инде губернаторыбыз килгәндә ачык әйтелде, без Каракүл авылыбызны ташламыйбыз һәм моннан китмибез дигән вазгыять булды. Һәм инде Татарстаннан 3 миллион акча килеп төште. Дамир Алимбаевич 1 миллион. Өлкәдән 2 миллион акчалар җыела башлаганнан соң, зур булмаса да, бәләкәй йортлар төзелә башлады. Һәм инде 7 сентябрь көнне конгресс җитәкчелегендә Васил Гаязов сез килгәндә, сез аңа инде чын дәлилләүче кеше, зур булмаса да, бәләкәй йортларыбыз калкып чыккан иде инде. Рәсәйнең төбәкне өйрәнү форумы вәкилләре, Татарстан Республикасы, Омск өлкәсе, район тирә күрше авылларыбыз кешеләребез җырлап биюп, шау-гөр итеп татар тирмәсендә чәйләр эчеп, Батырлар аллеясына агачлар утыртып, яңгырлар яудырып зур бәйрәм ясадык. Бәйрәм әле дә дәвам итә, яңада гына менә шушы көннәрдә Мәскәүдән Мәскәү каласыннан чыгып, тагын сала шулай ук Яңа ел алдыннан бәйрәм сезгә җибәрәбез дигән яхшы хәбәрләр килеп тора, Аллага шөкер. Бәхет булмаган булыр иде, әгәр дә бәхетсезлек күрмәгән булсак. Һәм без моны ачык аңладык. Татар кешесенең ярдәме бетәрлек түгел икән. Бетмәс-төкәнмәс рәхмәтебезне һәм сәламебезне сезгә Татарстанга тапшырабыз. Дәүләтебезгә тапшырабыз. Президентыбыз Рөстәм Нургалиевичка, Васил Гаязов сезгә, сезнең тынгысыз эшегездә булган ярдәмегезгә, командагызга, тагын журналист, операторлар, ТНВ каналына, безнең гади генә олы кешеләребезне хөрмәтләвегезгә, олылавыгызга зур рәхмәт. Ауруча шулай ук Ләйсәнә Сәдретдиновага да сәламебезне тапшырабыз. Барыгызны санап чыгарга мөмкин түгел, гаеп итмәгез. Васил Гаязович, сез шундый матур сүзләр әйтеп киттегез монда булганда. Бу Каракүл бәйрәме бәйрәм генә түгел, бу халык бәйрәме, чын дуслык бәйрәме дидегез. Һәм шушы сүзләрне халык мәңгелек хәтерендә калдырдылар. Татар халкының бердәмлеге бетмәс-төкәнмәс. Алга да таба да шулай ук бер-берсебез белән ярдәмләшеп, бергәләшеп, бердәм яшик, бердәм булсак, без зур көчкә ия. Амин, амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Иң беренче, Ләйлә ханым сезгә, чөнки беренче көннән башлап бөтен оештыру эшләрне сез алып бардыгыз. Һәм менә җәмәгать әйтәсем килә, менә безнең губернаторлар, өлкә җитәкчеләре дигәндә, монда хактан да Александр Леонидович Бурков, губернатор бик нык ярдәм итте. Беренче көнне үк инде килгән иде монда. Менә безнең белән бергә йөреп, зур-зур ярдәмнәр итте. Андый өлкә җитәкчеләре, сөбханалла, җитәрлек, әгәр дә без үзебез эшчән, тырыш, бердәм булсак. Шуңа күрә менә Индус әфәнде безнең һәрвакытта да әйтә, татар халкы ул мәңгелек дип. Менә шушы мәңгелек менә бүген башлана, кичә башланган. Ул шуны алып барырга кирәк. Һәм инде, Ләйлә ханым, сездә бер бурыч бар. Без бит инде Большеречье район үзәгендә татар утары төзик дигән сүз әйттек. Аны башлап җибәрергә кирәк. Икенче елга бергәләп килеп ачырбыз. Җәмәгать, вакытның нык әз калды. Монда язучылар күп иде. Әгәр дә мөмкин булса, Мин хәзер Гөлсинә ханымга гына бирер идем Кыргызстанда анда ничек эшләр микән кыскача, шуның белән йомгаклыйбыз инде. Гөлсинә Хәйдәровна, сез эфирдамы? Ага, әйдәгез. Васил Гаязович, Рөстәм Нургалиевич белән сез икегез килеп, делегацияләр белән килеп, безнең Кыргызстанны тетрәтеп киттегез. Сез киткәннән бүгенгә хәтле кемнәр белән очрашак та, барысы да әйтәләр, карагыз әле, сезнең ничек делегатлар килделәр, сезнең ничек яшәгәннәрегезне беләләр дип. Шуның өчен сезгә дә, Рөстәм Нургалиевич та бар килгән безнең делегатларга рәхмәтләремне әйтәсем килә. И менә сез киттегез 20 19 көнне, 20-се, 21, 22 көне иртүк мине чакырдылар правительство Алиев, сез аны беләсез инде Азизны. Ул чакырды, и аның белән бергә без бардык Асыл балага, барып карадык. Ул бөтен кабинетларга бөтен несен кереп карап чыкты, утырып чыкты бар җирендә дә. И аптырады, нинди оборудованиелар сез безгә җибәргәннең өчен. И без дә әйттек инде, мондый оборудованиелар әле Кыргызстанда юк, беренче бездә генә дип. Шуның өчен ул анда сразу чакырды департаментның директорын и әйтте, менә хәзер арттырыгыз буны ничаклыга мөмкинчелеге бар, договорны ясагыз. И аннан соң парламент уже сайлау үткәннән соң яңа депутатлар килгәчтен решение чыгарып, бөтен бу бинаны 260 квадратный метрны барысын да туган телгә бирергә дип сүз бирде. Әле көннең көнендә алар белән сөйләшеп тора алабыз, нинди язулар эшләре, нинди хәлләрегез бар дип. Әле бүген генә тоже Алиевның замы шалтыратты, кенән иҗе, әгәр дә нинди сорауларыгыз булса, безгә әйтегез. Сез Васил Гаязович белән сөйләшкән вакытта безнең Алиев Азиз исеменнән күп итеп сәламнәребезне әйтегез, диделәр. Кенән Васил Гаязович, менә сез килеп киткәннән соң безгә посольствоның да отношениесе икенчеләнде. Алар да әле безнең яңа еллар турында да бер дә аның эш сүзләре әйткәннәре юк ие. Үзләре шалтыратып, яңа еллар турында да эшләрен ничек алып барырга икәнен безнең белән сөйләштеләр и сорадылар икенче елга нинди безнең эшләр алып барырга теләкләребезне. Әле андый хәлләр булганы юк ие. Шуның өчен сезнең килгәнегез Кыргызстан халкын гына түгел, Рәчәй илчеләренең дә тетрәтеп киттегез. Шуның өчен аңа рәхмәтле. Менә хәзер без яшьләр белән кемнән Гариев исемендәге теге ботанический садның үзебезнең өстебезгә алабыз дидек. Анда кемнән яз башланды, март аенда уже без анда полностью субботник ясыйбыз. И яшьләр белән сөйләштек инде, әйттек, инекеннән әйтү, аны бер генә түгел, гел үзебезнең өскә алып, барып карап, аны гел яхшылыкта гына тотарга теләгебез бар дидек. И аннан ары соң, Васил Гаҗәевич, менә безнең бит инде монда ниләр турында да әйткән идек, урын, йортлар салу турында әйткән идек. Хәзер миңа көннең көндә шалтыраталар, нинди сүзләр бар, нәрсә була дип. И мин уйлыйм инде, алар тоже озакка сузылмаслар, килеп чыгарлар дип уйлыйм. Шуның өчен сезгә чиксез рәхмәтләремне әйтәм. Менә хәзер без 4 декабрь көнне без елның елында чакырабыз. Монда безнең инвалидлар йорты бар. Шуларны асыл балага алып килеп, анда ашатып, эчереп, бүләкләр биреп, уйнатып, Дед Мороз исеменнән анда Дед Мороз киенеп инде, аларга бүләкләрен дә бирә. И аннан соң 26 декабрьдә әзерләнәбез үзебезнең балалар өчен. Республикадан киләләр барсы да, безнең балаларыбызны чакырабыз, зур итеп елка ясарга. Чөнки елда бөтен җирдә дә ясарга рөхсәтләрне бирмиләр. Но без инде сезнең ярдәмегез белән, Алиев безнең янда булгач, без хәзер курыкмыйбыз. Ул елканы шәп иттереп, шытырдатып елканы ясыйбыз, балаларның күңелләрен күрәбез. Шуның өчен сезгә чиксез рәхмәт. Шулай безгә килгәнегез өчен. Мин менә беләсезме, безнең ассамблеяда һәрберсе күргән саен минем кулымны кысалар, әйтәләр, карагыз әле, безнең президентларыбыз безнең кайда булганыбызны да белмиләр, ничек яшәгәнебезне белмиләр. Ә сезнең президентыгыз килеп, бөтенегез белән очрашып, шундый үзегезгә нинди сезгә кирәкләр бар, шуларны вопросларны решать итеп китәләр дип әйтәләр. Менә безнең иртәгә була ассамблеяда җыелышыбыз, анда инде мин әйбәт итеп сөйлим, кемнәр белән ничек очрашканнарыбызны дип. Әле без пятница көнне генә монда Гармония строитель дигән кызлар калганнар, бизнесменнар Казанныкы, алар белән тоже круглый столларны ясап, чакырып мондагы строительләрне, алар белән очрашып. аларны озаттык. Шуның өчен сезгә чиксез рәхмәт, миңа вакыт әз калды. Рәхмәт барыгызга да, исән сау булыйк. Килеп яткан яңа еллар белән барыгызны да, барыгызга телим исәнлек, саулык, тазалык, байлык, бергә булыйк, бердәм булыйк. Шулай гел безнең татар Татарстаныбызга куанып яшик. Безнең конгрессыбыз бар чагында без татар халыклары бөтен чит илләрдә торганнар беребез дә югалмыйбыз, бергә булабыз, бердәм булабыз, бергә эшләячәкбез. Барыгызга да исәнлек, саулык. Рәхмәт. Амин. Бик зур рәхмәт сезгә. Булган бөтен бурычлар протоколга керде, президентыбыз аны раслады. Шуңа күрә җир нигезендә дә, эшләүләр нигезендә дә барачакбыз. Сезнең каршыда отчет тотырбыз. Менә чит илләр дигәндә безнең өчен чит илләр дигәндә безнең бик уңайлы хәзер вакытыбыз килеп җитте. Безнең быел җиденче форум соотечественников булды һәм анда министрыбыз иптәш Лавров әйтте, Всемирный конгресс татар за пределами Российской Федерации является мягкой силой России дип. Менә аның белән иркенләп һәрбер илчелек янына барып җитәргә була. Җәмәгать, минем бер генә үтенеч бар, калган чыгыш ясаучыларга хә мөмкинлек булмаячак. Мин әгәр дә мөмкин булса, Индус әфәнде, бер-ике минутка гына сезгә беренче җитәкче буларак сүз бирсәм, тәкъдим сүз бармы или ничегрәк? Сез чөнки башлап җибәргәннәргез, аннары Ринат Зиннуровичка биреп, менә шуның белән тәмамлар идек. Мөхтәрәм җәмәгать, конгрессны, әлбәттә, алга алып барырга кирәк. Аның эшчәнлеге шактый, ләкин моннан да артыграк булырга тиеш түгел. Менә без җанисәп дибез. Булды. Ә без татарның күпме икәнен белә алабызмы? Дөрес сан булачакмы, юкмы? Юк. Юк. Ә без, гомумән, үзебезнең халык буларак ничә икәнебезне беләбезме? Без күпме татар бу дөньяда? Менә шуның өчен минем тәкъдимем шундый, безгә үзебезгә менә шушы җан исәпне башкарырга кирәк. Аның мисалын Самара өлкәсе күрсәтте. Аларның саны буенча татарларның саны ике җан исәп арасында 30 мең кешегә арткан. Ә башка урыннарда ничек? Нинди рәвештә? Без дөрес санны ала алабызмы, юкмы? Шуның өчен безгә, әлбәттә, бөтен дөнья, Россия генә түгел, бөтен дөньядагы татар оешмаларының менә шушы үзләрен үзе санап чыгуы кирәк. Шуннан соң гына без әйтә алабыз, без биш миллионмы, җидеме, унмы, әллә бәлки унбиштер? Кайберәүләр әйтәләр, Афганстанда бер миллион татар дип. Бармы ул, юкмы? Кем белә аны? Без аны әйтә алабыз, ә менә әгәр дә чын-чынлап, яхшылап, конгресс җитәкчелегендә шуны без башкарып чыга алсак, без әйтә алыр идек. Без, әйтик, мисал өчен, 15 миллионлык халык диеп. Ә бүген без алай әйтә алмыйбыз. Конгресс, минемчә, менә шушы эшне башкарырга тиеш һәм без аны планыбызга язып куярга кирәк дип саныйм. Гомумән, татарлар яшәү мисалын бирә торалар. Яшәү мисалын. Россия өчен икътисад ягыннан, милли мөнәсәбәтләр мәсьәләсендә, дин мөнәсәбәтләре арасында безгә һәрвакыт менә шул карап торалар. Татарны мисал итеп күрәләр, безнең артыбыздан башкалар бара. Шуның өчен, әлбәттә, җаваплылык татарның өстендә бик зур. Ә ул җаваплылыкны, әлбәттә, менә конгресс һәм башка оешмалар. Шулай бит, Айрат? Шулай. Шулаймы? Ркаил, шулаймы? Әлбәттә. Шулай бит? Шулай, шулай, шулай. Менә шунлыктан, минемчә, эшләребез бар, эшсез түгел. Ә ләкин безгә менә шушы нине, халкыбызны чын мәгънәсендә уятып, без аны уята алдыкмы бүгенге көнне? Чын мәгънәсендә. Менә халык санын алган вакытта халык үз сүзен әйтә алдымы? Әйтә алмады, юк. Һәм инде менә шушы рәвештә без әгәр дә чын мәгънәсендә татарның чын Россиянең бөтенлеген саклый торган, аңа мисал тудыра торган милләт икәнлеген күрсәтә алсак, без зур эш эшләгән булыр идек. Минемчә, без моны эшли алабыз һәм эшләргә тиешбез дә, чөнки менә сезнең язып куйган девизыгыз без милләт, бүленмәс халык. Чыннан да шулай. Исәнлек тә, саулык та. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә, Индус әфәнде. Ринат Зиннурович, сезгә сүз. Рәхмәт. Канәгатьсезлек хисе ул һәрвакыт булырга тиеш дип саныйм мин, чөнки Әгәр дә үз-үзеңнән канәгать булсаң, алга китеш булмас иде. Безнең шуңа күрә дә әйтә алам, Конгрессның эшчәнлеге чорында, менә инде киләсе елга, Алла бирса, 30 ел була, шактый уңышларыбыз бар, тулы бер структура барлыкка килде. Конгрессның өстендәге шушы структура булдыру һәм иң мөһиме, халкыбызның үзаңын тәрбияләү. Бу, бу мәсьәләдә әле эшлисе эшләребез күп, чыннан да. Мин әйтер идем, милләтнең яшәешендә милли хис һәм дин тота. Шуңа күрә дә дин әһелләренә, татар дин әһелләренә бер үтенеч, Бердәм булсалар иде. Безгә бу өлкәдә бердәмлек бик кирәк. Соңгы елларда шактый аңлаулар барлыкка килде. Татар теле булганда гына милләтнең дине яши ала. Шуңа күрә дә мәчетләрдә туган телдә вәгазьләр сөйләү, мәчетләр тирәсендә татар телле яшьләрне берләштерү, балаларны берләштерү бу киләчәк эшләрнең нигезе булырга тиеш. Ә инде безнең конгрессның эшчәнлегенә килгәндә, бик күп лидерларыбыз барлыкка килде. Менә алар бүген дә тулы бер әнә когорта дип әйтик, тулы бер отряд, тулы бер төркем. Шушы лидерлар безнең киләчәгебезне билгели, безнең калган милләтләр алдында, чит илләрдә дә, Рәсәй төбәкләрендә дә хакимиятләр алдындагы безнең абруебызны билгели. Шуңа күрә дә мин аларга мөрәҗәгать итеп шуны әйтәсем килә, туган телгә мөнәсәбәтне тагын да арттырасы иде. Туган телдә сөйли торган яшьләр, балалар булмаса, безнең киләчәгебез юк. Шуңа да талантларыбыз барлыкка килсен дисәк, без туган тел нигезендә балаларны тәрбияләүне төп бурычыбыз итеп куярга тиеш. Әйе, оешмалар барысы да эшли, чаралар бик күп, ләкин шулар өстенә туган телдә сөйләшүне төп максат итеп куйсак, безнең киләчәгебез булыр. Конгрессның эшчәнлегенә мин тулысынча килешәм, уңай, уңай бәя турында. Әйе, эшләгән эшләребез бик күп, оешмаларыбызның да, конгрессның да мондый Активлык белән без киләчәктә милләтебезне дә берләштерәчәк алачакбыз һәм башка милләтләр алдында абруебызны югары икәнен раслап яши алачакбыз. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхәт, ул чагында, җәмәгать, түгәрәкләнәбез. Минем ике генә үтенеч. Беренчедән, менә бу отчет иртәгә иртә белән безнең сайтта булырга тиеш. Икенчедән, мин һәрбер җитәкчедән сорыйм, тагын ун көн эчендә шушы безнең проектны карап, планнарның, булган тәкъдимнәрне яңадан кертеп, инде без аны унберенче декабрь элеп куябыз планга, карар кабул ителгән дип, һәм шуның нигезендә эшли башлыйбыз. Шул ук вакытта менә булган мондагы тәкъдимнәрне кертәбез үзебезнең эшкә һәм аны 22 нче һәм бүтән елларда тормышка ашырырбыз. Шуңа күрә Халыктан да бик зур рәхмәт. Җәмәгать, әле Яңа елга хәтле ничек булса да бер шулай зумда барыбызны да җыеп алып, тагын бер кат бер-беребезгә рәхмәт әйтеп, Яңа ел килүче Яңа еллар белән тәбрикләрбез. Шуңа күрә, минемчә, бер 25 ләре, 27 нче декабрьләрдә, бу инде Милли Шура утырышы түгел, ә безнең җитәкчеләрнең киңәйтелгән утырышы итеп, сәгать, сәгать ярышында үткәрербез, яме? Рәхмәт бик зур, хәерле көннәр барыбызга да.